Оп! Оп! Кайчан күчкәнемне дә белмим, әллә исергәнмен шундай, ай-ай. Минем адрес йорт һәм урам түгел, минем адрес бүген мандай. ВВВ Ленинград, СПБ-ру, ВВВ Ленинград, СПБ-ру. Оп, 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 давай, егетләр! Мине туктатса берәр мусар, пропискаң юк дип бернинди. Мин аңар әйтермен тынычлан, минем адрес менә мандай. ВВВ Ленинград, СПБ-ру, ВВВ Ленинград, СПБ-ру. Опа! Эт, эт, эт! Үлгәнче эчеп егылганда, мин гелдә мотор туктатам. Әйдә шеф, киттек өебезгә, юлын хәзер күрсәтәм. ВВВ Ленинград, СПБ-ру, ВВВ Ленинград, СПБ-ру. Әйе! Опа! Барабас! Оп, оп, оп! Кайчан күчкәнемне дә белмим, әллә исергәнмен шундай. Минем адрес йорт һәм урам түгел, минем адрес